Birinchi prezidentimiz tug'an yerga. Oqtanышқа. Дұрыс. Аха. Қоя барабыз. Местоположение Әйді. Не дер бара тұрған жер айтырға керек. Міне біз қазір болған жерде. Студияға. Сен берек. Камал театрына. Дұрыс дейді. Әйді, қоя барабыз. Су кіре тұрған жерге. Бассейн. Әйе. Точно Әйе. Біз анда yüzебіз. Бассейн. Менікі ұладың бұтінде. Есітмейді. Ярар, біз ойынны ойны білмейміз екен, өзіміздікіне көшек. Камал. FM. Фикер майданы. Бұл ойын біздің Камал кишілерінен. Біріншіден барыңызға да. Исәнімсіз Аквапаркты ясайын, бассейн түгіл. Райхан Ғадел һәм бізді қараушылар, тыңлаушылар театр сәңғатына һәм әлігі тапшыруға бейтараф болмаушылар. Бұл ойын біздің Камал кишілерінен. Камал кишілері ойынларынан һәм ул қоя барабыз деп атала. Әйдә менә шул проектка кіріп шығыйық әлі, чөнки ул 24 июньдә тагын булачак. Анда кунаклар инде Раяз Фасыйгов, Гөлназ Сафарова, безнекеләрдән Радик Бариев, Гөлчәчәк Хамидинурова, калганнарын икесен килгәч белерсез, аларны менә махсус сыр итеп яшереп кенә тоталар сорау билгесе астында. Алар беләсезме кемнәр? Ялгышмасам, бу атнада да булачак име? Әйе, ул менә анда булачак. Тамашачылардан 2 капитан сайлаячаклар. Шуңа күрә мин сезгә әйтәсем килә, мин үзем дә катнаштым бу ойында. Бик Кызык. Катнашкан әйдә аңлатып кит, чөнки мин катнашкан юк, күргән дә юк. Беләсезме, анда иң башында дим инде тамашачылар белән уен үткәрәләр. Анда аларга сораулар бирәләр. Менә мәсәлән, анда Галискар Камал ничәнче елда туган, һәм шушы сорауларга җавап биргән иң уста җавап биргән 2 кешене һәрбер команданың нәрсә дип куялар? Капитан итеп куя, башлыгы, әйдәманы, рәисе. Булды, аңладык. Һәм аннары чыга башлыйлар синең командада кунаклар, һәм шунда гына алар беләләр кемнәр синең команда. Һәм шушы командалар шушы капитанның җиңгәнен теләп, менә шу уеннарда җиңәргә тырышалар. Вот шул. Да, аңлашылды. Һәм рәттәм шулындай беренче уен инде. Әйе, андагы уеннар гел алышынып тора, шуңа күрә, мин тегендә булдым, уеннарны беләм дип әйтмәгез, алар гел алышынып торалар. Җыр белән дә озатыла дип ишеттем, ансы ничек эшләнә? Җыр белән? Әйе. Анда нәрсә? Ничек? Җыр белән озатылып бара диләр ул уеннар. Әйе, анда бит әле безнең ялкын төркеме уйнап тора. Кавер-бенд тә бар. Әйе, кавер-бенд тә уйнап тора. Нәрсә, монда бит күп. Һәм кунаклар җыр уйда бәлки, әйе, аларның теләкләре булса, бәлки җырлар да сезнең өчен. Соң җырчы артистка кырга шул җырларга тиештер инде. Бәлки җырламас. Бәлки шигырь сөйләр. Гөлназ Сафарова миңа калса ул җырлап тормас инде. Бәлки спектакль куярлар, әйе. Менә шулай. Минемчә җәйгә менә дигән формат бу име? Уйнарга да, җырларга да була. Син барганың бармы уйнарга, юкмы әле? Бер тапкыр булдым янда. Бездә бит менә күпме фестивальләр уза хәзер, әйме? Китап фестивале узды, Горький фест узды плюс. Хәзер Нәүрүзгә әзерләнәбез, Нәүрүз башланып китә. Син бит Горький плюста катнаштың. Әйе. Сөйләп китәл. Анда без Шаляпин белән Горькийның дуслыкларын күрсәтәбез инде ул спектакльдә. Тагын кемнәр катнашты? Шулай ук безнең театрдан Лейсен Файзуллина катнаша, Самат Хабиров һәм инде Тюздан бер малай, Ярослав дигән. Тюздан бер малай Ярослав дигән. Кичкенә әйтеп күрсәтәс киләме? Тюздан бер малай. Ул моны хәллек инде, Тюздан бер малай. Ничек булгансың, нинди мөнәсәбәттә булганнар Шаляпин белән Горький? Алар берсе белән бик дус булганнар. Алар берсен теге матур сүзләр белән, анда менә мин әйтә торган сүзләрнең берсе как ты чист, друг мой, как ты чист, честен, как безусловно честен, чистейший цветок моей родины дигән сүзне әйтә ул Шаляпин. Ой, макталган бу моны. Анда аларның дуслыклары теге алга таба бузыла да, аннан соң дуслашалар, төрлечә чөнки революция вакытлары, менә шул байтапны Шаляпинның, Горькийның теге аларның дуслыклары ничек барганын байтапны күрсәтелә инде шул спектакльдә. Спектакльдә күрсәтелде. Нәүрүздә кем катнаша? Мин. Син кемгә язылдың? Шынталинскийга. Актерский мастерствога. Китап фестивале ул тагын.
Казаныбызда тагы бик матур фестиваль бара. Ул да театр сәнгатенә бик якын, чөнки ул китап фестивале. Беләсезме, аның асыл кызыгы мәгънәсе нәрсәдә? Нәрсәдә? Киң җәмәгатьчелеккә таралмаган экземплярлар. Мәсәлән, бит инде ул китаплар бастырыла. Мәсәлән, шул Тукайның иң беренче китабы. Менә үзе исән булган чакта чыгарылган. Тукайны гына алсак, ул 3-4 төрле вариантта чыгарылган. Аның бер китабы. Мәсәлән, әзрәк ярлылар өчен, хәллерәкләр өчен, бик хәллеләр өчен, бик байлар өчен, анда 80 тиеннән башлап сумга хәллек җитә аның. Эштәлеге шулык булган. Эштәлек шулук, ләкин тышлык бүтән калынрак, мәсәлән, бите бүтән, кайсыннары сүрәтләр бар. Мондагысында бу фестивальдә инде менә шулай, мәсәлән, ул тиражы 100 генә штук булгандыр, әйме? Бөтен дөнья таралган беткән кадерле китаплар, менә шул кадерле һәм сирәк китаплар фестивале. Кызык. Андый фестивальне атнаса нидә бит базарында да күреп була әле. Бит базарда йөргәнегез бармы сезнең? Җәй көне җан рәхәт индән дә чыгыва. Ой, мин анда нәрсә ялгышмасам пластинка алдым. Берсендә шундый татар бизәкле шүәкләр алган идем үземә. Кая бара ул? Нидә? Кәрим Тинчурин тукталышында иртәнге 6-да килсәң, не прогадаешь. Чөнки иртәнге 8-дә таралып бетә инде. Анда китаплар берсендә мин беләсеңме инде китап таптым. Америкада бастырылган Библия. Без ул вакытта беренче курста укыйдык. Без Кыйса Юсуфны куяйдык. Һәм шунда Фәрит абый безгә әйткән иде, менә Коръәнне укып чыгыгыз һәм Библияны укып чыгыгыз. Анда Ветхий Завет. Һәм мин шушы Библияны тапкач, мин әйтәм, ого, мин әйтәм, ул әле шундый теге кожаный обложкада иде. Һәм мин аны бүләк иттем үземнең одногруппникка. Кызык табырга була инде. Гомумән без бүген җәйге чаралар Казаныбызда, үзебезнең театрыбызда, театр янында һәм театрның үзендә нинди фестивальләр булган, нинди фестивальләр узуы хакында сөйләшәбез. Ул менә хәзер безнең театрга Асиан керә, ансыгына ни тураймы? Бөтен Азия илләренең түрәләре, патшалары, рәисләре, президентлар җыелып безнең театрында күреп китәчәкләр, Алла бирсә. Гомумән сез менә җәйне ничек үткәргәнсез? Менә бу фестивальләрдән тыш нәрсәгә өлгерәсез? Син бакчада инде, Бакчада, Алла бирсә. Нәрсәләрең үсте әле? Ашарлык берәрсе бармы? Әле чыкмады, әле җимешләре юк, ләкин үсеп килә. Алла бирсә, июльдә берәр нәрсә булыр дип ышанам инде. Аннары авылларга кайтып килергә исәп бар, шулай ук ял итеп килергә. Безнең бит җәй бик кыска булачак. Августта инде без киредән эшкә чыгабыз. Дигән бер ай дип, бер айда югал янда. 28 көн. Аллага шөкер. Мин мәсәлән ял итәргә бик яратмыйм. Мин тәмне эштән табам. Менә бит. Син шаляпиннан да әйбәтрәк иттең. Туган көннәребезне барлыйк. Туган көннәр. Һәм бер сорамадым бит әле. Менә Алмаз абый, Гадел, сез менә Казанга беренче тапкыр килгән кешегә, ну, ягъни мәсәлән, туристка иң беренче күрергә тиеш булган 3 җирне атап үтегез. Һәрбер кеше үзеннән чыгып китә. Әлбәттә, Камал театры. Камал театры. Менә иң төп җир. Авыл хуҗалыгы министрлыгы урнашкан мәйдан яр буе һәм Кирмән, әлбәттә, шуннан 4-нчендә сайлыйм, менә шул түгәрәк буҗыра бар бит, зур әйләнә торган. Шунда менгереп, әлбәттә, инде менә бөтен Казанны карап чыгарга. Әлбәттә, Камал театрыннан маршрут төзеп, Бауманага кереп, Бауманадан нәрсәле мәчетебезне күрсәтеп, Кол-Шәриф мәчетен күрсәтеп, Бауманадан машина белән җөреп ди. Теге балалар утыра торган машина бар. Набережныйга төшеп, набережныйдан Миллениумга менеп китеп, бөтен җирләрне күрсәтеп була, матур иттереп. Рәхмәт. Син үзең? Нәрсә дип әйтер идем? Мин Камал театры дип әйтәм, шулай ук. Паромный переправа дип әйтер идем, Аркчино. Анда Иделдән, мәсәлән, ул менә бик кеше белми торган җир. Анда паромга утырып, шундый матур итеп, ну, җәй көне инде бу, әлбәттә. Шунда Югары Руслан районына барып килергә мөмкин. Бөтен дин конференцияләре музейда бар бит әле. Әйе, анда мин анда кергәнем бар. Анда бик кызыклы, төрле илләрдән шундый анда әйтеп тормыйм инде, эчкә кергәч үзегез күрерсез, бик кызыклы атмосфера анда. Анда да кереп чыксагыз булай, һәм шулай ук инде менә элеккеге мәчетләр минем өчен бик кызыклы. Ул Мәрҗани мәчете һәм Бишбалта районында урнашкан, анда бер яңа төзекләндергән мәчет бар. Шунда кереп чыксагыз да бик күркәм булыр иде. Афәрин. Теплоход белән Булгарга да барып килергә була. 2 сәгать барас. Ләкин ул Казанда түгел, шулай да карап була. Әйе.
туган көннәргә киттек әймәк 9 июнь хәтта яттан беләм. Лора Шакирҗан. Әйдәме уен форматы булгач Әйдәгез. киттек. Мин көнен әйтәм. Башта исемнәрне әйтеп чыгам. Илдус Ахмәтҗанов, Зөлфира Зарипова, Гөлсем Исәнгулова, Лора Шакирҗанова. 9 июньдә кайсы? Алай демескән, менә әйтегез әле, ничек сез шушы кешене тасвирлар идегез? Без уйлап табырга тиешбез. 9 июнь менә шундый бик матур сөйләшә торган. Хәзер исемнәрне әйтеп беттем инде. Хәзер көннәрен менә уйлап. 10 июнь. Илдус абый. Юк. Юк. Илдус абый белән мин кайсы көн икән. 10 июнь Гөлсем Исәнгулова. Дөрес. 15 июнь. Илдус Ахмәтҗан. Юк. Кемнең әйтеп чыгалдың? Зөлфира Зарипова. Дөрес. Һәм 19 июнь. Илдус Ахмәтҗанов. Дөрес, афарин. Туган көн дигәч күптән җырлаган юк безнең әйме? Әйе шул. Әйдәгез әле берәр нинди җыр сайлыйк. Бүгенге көнгә туры килә торган. Без менә үткән чыгарылышта Фира апаның туган көне иде. Әйе. Хәзер монсында Зөлфира апа репертуарында нәрсә искә төшерик. Зөлфира апа, нинди җыр әле аның шундый бик популяр. Кырда йөргән чакта кыңгырау гел, бүләк иткәннәрең истәгел. Шуннан бирле сине сагынганда, кыңгыраулар чыңын ишетәмен. Җирдә күктә кая барсам шунда, уем синең белән очраша. Бүтән хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Бүтән хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Остазларыбыз дип әйтергә кирәк, безнең менә ул патшахисләрбез барыгызның да туган көнегез белән Лора апа, Гөлсем апа, Зөлфира апа, Илдус абый бер исән сау булып бергә эшләргә язсын. Бу сезонны тәмамлап киләсендә дә күрешеп. Әле тагын бик зур чара бар Казаныбызда үтә торган. Ул хәзер безнең арттан килде дип әйтергә табышлык дип әйтәсем, җавап үзең беләсең. Үзем әйттем инде. Безнең арттан килде. Элекке бинабыз Татарстан бер урамда урнашкан бина янында үтә иде. Ул 5 ел шунда үтте. Хәзер 6нчы елына, ягъни 2нче бишлекнең 1нче елына ул Яңа Камал театры бинасы янына килде. Урамда безнең амфитеатрыбызда үтүче аны Казан мэриясе оештыра. Һәр пәнҗешәмбе кичке 6да бию яратучылар, биергә яратучылар һәм биегәннәрен карарга яратучылар безнең театр янына рәхим итегез. Һәр пәнҗешәмбе кичке 6да һәм әлеге проект хакында сөйләшер өчен мин Казан шәһәре мэриясенең милли бүлек җитәкчесен чакырдым. Кем икән үзегез белерсез. Шул уңайдан мин кунак чакырдым, махсус кунагыбыз ул Казан мэриясенең милли бүлек җитәкчесе Айсылу Лиран. Айсылу, сәлам, хуш килдең. Сәлам. Шатмын сезне күрергә. Без кунакларга инде үзебезнең тапшырган форматын аңлатып тормыйча гына чакырабыз. Кунакка кил дип, без бөтен дөньяга үзебезнең Камал театрының бөтен интернет киңлекләрендә эфирга чыгара торган Камал FM тапшыруында кунакта син Айсылу. Мин бик шат алмас, бик шат. Җәй ул ялчыры, ләкин кемдер эшли, без җәйдән ниндидер менә рухи ләззәт, ниндидер бер теге яңа эш сезонына әзерлек чоры дип тә карыйбыз, чөнки инде җәй айларында бушанып каласы килә, ничектер күбрәк күңел ачасы. Менә бу эш һәм күңел ачу ягыннан Казан шәһәре мэриясе җәй айларында нинди чаралар оештыра Казан кунакларына һәм Казан халкына? Җәйге программа бик зур, бик кызыклы. Шул исәптән безнең милли бүлек аерым программа әзерләп бит инде. Ул безнең милли чараларга, туган телебезгә багышланган, шушы мәдәниятебезне үстерергә багышланган проектлар, чаралар турында. Дөрес футболка кигәнсең, Алмаз. Һәм менә шушы сезонны без менә Алмаш гаилә җыены белән ачып җибәргән идек. 2 июнь көнне туган авылда безнең узды гаиләләр өчен шундый бик матур татар гаиләләрен җыеп
без остаханәләр оештырып, анда активлыклар, Диганың уеннар. исеме Алмаш гаилә. Алмаш гаилә җыйны, чөнки монда без үзебезгә алмаш әзерлибез. Безнең киләчәк буын турында хыялын уйланабыз бит инде. Үзебез кебек милләтпәрвәр, милләт җанлы, милли үзаңлы малайлар, кызлар тәрбияләргә кирәк. Бармысың? Һәм менә шушы безнең шушы фикердәш әтиәниләр дип әйтик инде, үзебез шикелле җыелалар шушы бәйрәмгә. Инде икенче мәртәбә узды ул безнең быел. Һәм без шушы балаларга туган телебезнең матурлыгын күрсәтәбез. Шушы остаханәләр барысы да татарча уздырабыз. Алар анда кайсы чәк ясый, әниләре белән, әтиләре белән бергә мөмкинлекләр булды. Анда төрле кул эшләнмәләрен эшләргә дә һәм уеннарда катнашырга 3 сәгать дәвамында менә шулай итеп безнең бәйрәмебез бик матур гына узды. Һәм без җәйне шулай башлап җибәрдек тә. Һәм шундук безнең икенче чарабыз ул хәрәкәттә бәрәкәт әлбәттә. Монысы инде безнең инде көтеп алынган чараларыбызның берсе 6нчы мәртәбә уза бит инде ул безнең быел. Һәм 4 июнь көнне без аны яңа урында уздырдык. Хәрәкәттә бәрәкәт һәр вакыт Камал театры белән дип әйтергә кирәк. Ничектер менә сездән ерак китеп булмый. Һәм яңалык итеп быел инде без Камал театрының шушы бинасы артында мәйданчыклар сезнең бар, шулай бит матур гына Кабан күле буенда. Һәм менә шуның берсен алдык та. Кабан күле буеннан инде бөтен кеше дә аңлашырлык булсын өчен әлеге локациянең урнашкан җире анда амфитеатр кебек бер мәйданчык бар, шуңа күрә тамашачылар баскычларда анда бер генә мәйданчыкта түгел, анда берничә мәйданчык, шуның берсен без инде билгеләдек. Һәм менә шушында биячәк без җәй дәвамында дип. Һәм инде бу сезонда шулай итеп ачылды. Бүген инде икенче чара узачак. Димәк, шартлары шул. Һәр пәнҗешәмбе вакытын үзгәртмәдек. Дөрес, Камал театры янында. Алмаз үзебездән дә яхшырак. Алып барган бар белән бер тапкыр. Алып барган да бар. Һәм инде без башка сезгә башка урыннарда да алып барасың бит әле син безнең тапшыруларны. Шуңа күрә сөйләгән бар дигәндәй. Шуңа күрә бик яхшы хәбәрдар син безнең проектларны бик яхшы беләсең ул яктан. Шуннан да вакыты димәк шул ук калды. Ләкин тагын бер яңалык, безнең бит инде 26нчы ел халыклар бердәмлеге елы. Шулай бит инде шул уңайдан без инде безнең Идел буе халыкларына да игътибар итәргә булдык. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты кысаларында төп халыклар безнең Удмурт, Мордва, Марый, Чуваш, Башкорт, Рус, менә шушы милләтләрнең биюләренә дә, традицион биюләренә, аларның хәрәкәтләренә игътибар итеп берничә чараны җәй дәвамында шулай ук әле багышларга телибез әлеге халыкларның биюләренә дә. Димәк, җәмәгать Камал театрының янындагы мәйданчыкта, амфитеатр, урамда урнашкан амфитеатр мәйданчыгында һәр пәнҗешәмбе кичке 6да кем битараф түгел хәрәкәт итәргә, бигергә, керү ирекле, бушлай, рәхәтләнеп театрыбызның яңа бинасының матурлыгына хозурланып, биеп, инде үзегезнең талантыгызны күрсәтеп, башка милләтнең биюләренә дә игътибар итү мөмкинлеге булачак җәй дәвамында. Шулай. Аннары әйтәсем килә, менә бу мәйданчыкның тагын бер яхшы ягы, монда утырып тору мөмкинлеге дә бар. Чөнки безнең теге мәйданчыкта аңхатлык мөмкинлекләр юк иде, бар тик менә килдең. Элекке гөл басып торасы иде. Монда әзрәк арып китсәң, утырып тора аласың. Кайбер кешеләр гомумән биергә яратмый. Менә карап торырга ярата. Шуңа күрә менә хәрәкәттә бәрәкәт ничек бийләр микән дип бик биисе килмәсә дә, менә шушы процессны күзәтергә теләүчеләр булса, шулай бик рәхәтләнеп килеп, җәйлеп 2 сәгать бигәннәрен карап утырга. Бәлки шунда үзе дә аннары биеп китәр. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының идеясы ничек туды? Ул 21нче елда безнең гомумән башка төрле форматта иде. Аның тарихы безнең мэрияга Гүзәл Сәгыйтова килгәч, төрле проектлар китте бит инде, милли проектлар, шуларның берсе хәрәкәттә бәрәкәт булды һәм ул башлангычта төрле активлыкларга бәйле иде. Мәсәлән, анда спортта бар иде, спорт күнекмәләрен эшләү, йога ясау, тагын төрле халык биюләрен бию һәм төрле почмакларда Казанның. Бауман урамында да булды ул, башка паркларда да булды ул, һәм менә 1 ел, 2 ел шулай узды. Һәм без күрдек, татар биюләренә кызыксыну зуррак. Ихтыяҗ бар, бийсләре килә. Һәм татар биюләренә игътибар итә башладык. Аннары уйлыйбыз, тукта, бер урынны гына сайлыйк әле, бер вакытны билгелик дип. Шулай итеп, менә аның инде үзенең менә вакыты, көне барысы да билгеләнде. Безнең тугры башка елларда төрле алып баручы, хәтта музыкантлар чакыра башладыгыз. Музыкантлар хәзер барысы да әлбәттә безнең анда 3-4 музыкант утыра, биючеләр килеп бии, алып баручылар алышынып тора, шулай ук инде халыкка таныш артистлар күпчелек очракта
якта алып бара әлеге чараны. Безнең инде мәсәлән сезонны махсус кунак ачып җибәрде Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Шуңа күрә монда инде махсус кунаклар чакыру да менә быел бигрәк тә активлашып китәчәк. Рәхәм белән Гаделне чакырырыз әле. Махсус кунакларыбыз булырсыз, сез дә килегез әлбәттә. Әйе. Шуңа күрә һәрвакыт менә күрәбез кызыксыну көчле һәм кайф халыкның да, тамашачының да кайфын күзәтеп инде шушы аларга кызыклы булган моментларны тагын өсти барабыз инде әкренләп. Ахыры ниндидер финал белән төгәлләнәчәк. Нәкъ шулай. Менә былтыр без инде 5 еллык уңаеннан башта инде сезонны башлаганда былтыр 5 ел бит инде нәрсәдер эшләргә кирәк, бер грандиоз, бер көчле, кызыклы чара булса дип уйладык та, бию көрәше дигән уздырыйк әле шундый бәйге дигән фикергә килдек. Һәм былтыр безнең ул бәйгедә үзешчән биючеләр катнашты. Ул чара безнең бүтән хәрәкәттә бәрәкәт чаралар узганнан соң инде август азагында гөрләде шунда 27 август иде ул, бик күп кеше җыелды. Монда җан атарлар һәммәсе, монда кем плакат белән килгән, кем нәрсә, һәм 20ләп безнең шушы финалистыбыз, финалга чыккан биючеләребез үзара көч сынашты. Бик күп төрле аларга без җәзалар бирдек. Төшеп кыйлып бардылар алар, азакта 2 генә кеше калды. Һәм алар инде шунда бик узак биедләр. Аларга сызгырып, алкышлап без аларны билгеләдек. Башта жюри әгъзалары куеп барса, дип әйтик инде безнең шушы катнашучыларның азаккы финалда жюрилар эшләрен туктады, халык билгеләде җиңүчене. Һәм безнең бер егетебез шулай итеп анда җиңеп чыкты. Шушы батл форматында барды бит инде бу бию көрәше. Һәм без инде күрдек. Бу мондый форматта бик кызык икән халыкка. Аңа да ихтыяҗ бар икән. Тукта быел да без аны үткәрик дип инде шундый фикергә килдек. Шартлары йомгак ясарга кирәк дип инде. Һәр елны шайтып эшләп барырга исәп бию көрәше белән төгәлләргә инде. Әлеге хәрәкәттә бәрәкәт проектын шушындый батл белән. Быел шартларына үзгәрешләр кергә мөмкин. Чөнки профессиональ биючеләрнең дә батлын күрәсе килә. Бу бөтенләй башкача булырга мөмкин. Бу мен без аны уйлаганда шундый фикерләр инде профессиональ биючеләр, алар бит инде бер калыпка биергә өйрәнгәннәр. Менә аларга җиңел булырмы ничектер импровизациягә кереп китергә. Бии белмәгән кеше ул бит йөрәк белән, күңел белән бии. Ә бии белгән кеше ул ничектер өйрәнгән бию хәрәкәтләренә эшлиме? Шуңа күрә менә шунда күрәсе килә. Ул шушы калыплардан чыгып, шушы шикләрдән арынып, шулай ук теге безнең үзешчәннәр кебек тагын нәрсәдер теге майтара аламы икән, юк микән? Күңелен күрсәтә аламы икән? Шунда безгә кызык. Шуңа күрә менә профессионалларны да күрәсе килә быел. Ансы инде шартларын әле соңрак игълан итәчәкбез. Шулай ук һәр эшнең үз кыенлыгы бар. Менә идеялар туганда инде иң авыр этап нинди? Без идеялар безнең бик күп проектлар. Һәр вакыт без нәрсәләр уйлап чыгарабыз. Менә хәзер дә мәсәлән хәрәкәттә бәрәкәт бию бар бит инде. Хәзер без бер җыр проекты турында уйланып, ансы да старт алачак. Җәй дәвамында узар дип өметләнәбез. Җырлатасы килә халык. Битәбез бит инде. Монда шундый бер җыр искә төшә инде. Хәтердә мәңгегә. Истә калыр Казанның кадерле кичләре. Әйе, шуны шикелле менә Казанларны җырлатасы килә башлады бит инде хәзер. Шулай ук менә бу идеяның туу процессы, әйе, шуннан да төрле авырлыклар аша узадыр инде ул. Һәркем үзенчә күз алды бит инде. Әйдә булай булырга тиеш, булай булырга тиеш, бер уртак фикергә килү тиз генә түгел. Аннары уйлап чыгаргач та аны килештерергә кирәк. Мәйданчыгын сөйләшергә кирәк бит инде. Кем аны җитәкли бу проектны? Аны бит үзенең барып кураторымы, бер әйдәп баручы кешесе. Әйе, анда бик күп кыенлыклары бар. Аннары безнең бит инде җәйге проектлар ачык һавада узгач, без нәрсәгә бәйле? Һава торышына. Шуңа күрә без һәр вакыт теге көне килеп җиткәч, ай инде ничек микән дип теге прогнозны карыйбыз, иртәдән башлап карыйбыз. Менә бүген дә шулай һәр вакыт инде яхшы гына усын, яңгыр күрсәтсә. Бәрәкәттә яңгырда да биедек. Әйе, булды андый чаклар да. Ничектер менә хәтерләмим, безнең тарихта гомумән булмый дип калдырган чак булмады. Ничектер яңгыр астында да биеп, уздырып җибәрдек без берсендә. Килде шундый куркытып килде ул. Аннары безнең өстән әкренләп китте дә икенче якта куеп яуды. Менә әйтәм, бәхет булса бар икән. Шуңа күрә һава торышына да бик инде. Менә һава торышы шул безнең иң зур кыенлыкларның берсе һава торышыдыр. Масы күләм тагын нинди шундый җәйге чаралар бар?
Тагын безнең нинди чаралар бар? Безнең бар древо жизни Байтирәк дигән проектыбыз, ул безнең быел 5нче тапкыр узачак. Әлеге проект безнең шулай Идел буе халыкларының традицияләренә, йолаларына, гореф-гадәтләренә багышлана. Быел ул бер тапкыр узачак, зур бер чара булып, 15 июльдә сәгать кичке 6-да Горький паркында. Һәм быелгы безнең древо жизни Байтирәк проекты су йолаларына багышлана. Һәр халыкның үзенең ниндидер җырларымы, ниндидер ырымнарымы, ышануларымы, әкиятләреме менә суга бәйле бик күп алар. Һәм без шуларны күрсәтәчәкбез шушы бәйрәм Үзең дәвамында. нәрсәгә ышанасың? Үзең нәрсә дип куркыта да Мин яки су анасы килә, миңа беренче чиратта су анасы килә. Безнең мәдәнияттә бит инде су анасы дигән образ бар. Һәм ни кызык, менә без бит инде ничәнче ел рәттән уздырабыз әлеге Байтирәк проектын. Төрле темаларга багышлыйбыз без аны. Һәм менә шушы халыкларның ырымнарын дип әйтик, йолаларын өйрәнгәндә шундый күп уртаклыклар бар безнең халыкларда. Ягъни, ой, буларда да шулай икән бит. Тукта, аларда шулай, аларның да шундый әкияте бар икән бит. Исемнәр генә үзгә булырга мөмкин. Һәм шул ук вакыттан дир аерылмалар да бар безнең. Шуңа күрә менә бер-беребезне үзебез белән бергә яшәгән, Казанда яшәгән халыкларны аңлау өчен, аларның тарихын, аларның мәдәниятен, телен аңлау өчен менә шундый бик мәгърифәти проектыбыз. Без аны күңел ачу проекты түгел ул. Анда күңел ачырга мөмкин, ләкин беренче чиратта менә мәгърифәти күрсәтергә, нинди халыклар безнең белән яши, таныштырырга Казан халкын һәм килгән кунакларны. Һәм бу проектның да үзенең инде тугры тамашачылары бар, көтеп торалар. 5нче тапкыр дисез, менә 6нчы тапкыр дисез, төрле чаралар инде беренче мәртәбә үтеп бара. Димәк, йөриләр, кызыксыналар. Һәм берәр нинди статистик күзәтү алып барыламы? Күпме тамашачы, күпме кунак яки Казан халкы менә шушы чараларда катнашкан? Без һәрвакыт карыйбыз инде, безнең тамашачыларыбыз арта бара ел сайын. Соцчелтәрләрдә дә без активлыкны күзәтәбез, күрәбез. Менә шушы безгә кыш көне яза башладык. Качан була инде хәрәкәт мәсәле. Без шуннан күрәбез. Безнең тамашачылар көтәләр. Бу кирәк, эшебез юкка түгел дип инде. Һәм тагын нәрсә сөендерә. Менә шушы чараларда без яшь буынны күзәтәбез. Чөнки безнең анда әбиләребез, бабайларыбыз, урта буын килү яхшы. Менә яшьләрне күргәндә тагы да шатланабыз. Чөнки димәк, безнең менә шушы алмаш бит инде ул. Менә шул турыда сүз бара. Безнең димәк телебезне яраткан, мәдәниятебезне яраткан яшь буын үсеп килә һәм без беренче максатта шуның өчен эшлибез, шулар өчен. Шушы безнең мәдәниятебез бөтен кайчаннан бирле килгән шушы эшләребез тапшырырга кешеләр, яшьләребез булачак дигән сүз. Ул сорау. Һәммәбезнең дә бер шей, хәтта театрда, спектакльләрдә дә яшь тамашачы инде балалар йөрсә, без шулай сөенәбез һәм бөтен эшебез дә аларга багышлана әлбәттә. Киләчәкнең башы бүгенгедән нинди шатлык, картлык көнеңдә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә матур итеп туган телеңдә. Камал. FM. Фикер мәйданы. Әйдәгез, рәхәтләнеп бибез, рәхәтләнеп җырлыйбыз, җәйбез, мәгънәле, күңелле булсын.